Шығарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узачак чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Хайырлы иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Бу атнада Казан шәһәрендә һәм республика районнарында нинди чаралар көтелә? Әйдәгез бергәләп барлык. Бүген кич филармония сәхнәсендә Татарстанның халык артисты Флюра Сөләймановага багышланган «Әниемә» дип исемләнгән концерт булуы көтелә. Галиаскар Камал театрында «Иләнәм тат» спектакле. Раннур исемле яшь журналист социаль челтәрдәге сәхифәсендә өйләнергә теләвен хәбәр итә һәм кызларны кастингка чакыра. Раннур янына нинди кызлар килә? Раннур үзенә кәләш сайлый аламы? Бу турыда спектакльне карап белерсез. Шулай ук биредә 16 март көнне көндез искә алу кичәсе дип исемләнгән чара булуы көтелә. Кичә профессиональ татар театрына нигез салучыларның берсе, музыкант, җырчы, режиссер, театр тарихында тирән калдырган Ильяс Кудашев Ашказарскийга багышлана. Инде кич белән сәфәр спектакленә рәхим итегез. Тинчурин театры бакча балалары мәктәп укучылары өчен экскурсия уздыра. Экскурсия барышында балаларны музей, тамаша залы белән таныштыру көтелә. Шулай ук биредә җомга, ак тәүбә, кара тәүбә, шимбә, кияү, урлау спектакльләре булуы көтелә. Рәхим итегез. 15 март көнне көндез Чаллы театрында Хәлбуки Муса Шәлил дип исемләнгән премьерага чакырабыз. Инде кич тамашачы игътибарына «Кызым кияүгә чыга» спектакле тәкъдим ителә. Нәни дусларыбыз өчен Әкият театрында «Өрә белмәгән кичек» спектакле. Әтнә театрында Сөембикә егет сайлый спектакле. 31 майга кадәр Ислам мәдәният музеенда үзгәрешләр чоры мәдрәсәсе күргәзмәсе дәвам итә. Экспозиция Казан Мөхәммәдия мәдрәсәсенең 140 еллыгына һәм аңа нигез салучы җәмәгать һәм дин эшлеклесе педагог Галимҗан Барудинның 165 еллыгына багышлана. Бу атнаның мәдәни тормышына кагылышлы вакыйгалары менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булышам.